Быйыл традицион семинар Тамьян авылында 50 елдан артык умартачылык белән шөгыльләнүче Гомәр Мәрдәновның ихатасында узды. Үзенчәлекле технология нигезендә эшләүче Гомәр абыйның әллә нинди төрдәге умарталары бар. Башкалардан аермалы буларак Гомәр абый Лангстрот-Рут технологиясына өстенлек бирә. Сүтү конструкциясе белән эшләнгән мондый өялар кортлар өчен дә, умартачы өчен дә бик уңайлы икән. Ана теге бәләкәйләре Рожи Дилан дигән француз уйлап тапканда, ошап китте. Журнал инде, Пчеловодта журналы постоянно алам. Газетасында аладыр, мансыз каядыр югалды хәзер. Кайбер әйберләрне үзең килисең инде. Тубаллар, кондуктор шуның әйберен ансын инде җитешә алмый башлыйсың да, уйлый башлыйсың ничек эшләргә. Райондашларыбыз умартачылыкка ныклап тартыла. Күбесе бу шөгыльне әти-әниләреннән, әби-бабайларыннан мирас итеп алган. Умартачы булырга теләүче кешегә беренче чиратта теорияны өйрәнергә кирәк. Без һәр елдагы шәйендә менә шулай матур көз айларында умартачылар беткәч, умартачылар җыелышып үткән эшләргә анализлар ясап, аны практика белән уртаклашып, шулай җыелышабыз инде ел саен. Безнең инде әти-әни умарта асрадылар гомер буе. Без бәләкәйдән умарта карабыз дигән үзебез. Менә 2005 елдан үзем шөгыльләнә башладым инде. Шул үземә кызык өчен бер шөгыль. Авыл хуҗалыгы культураларын чүп үләннәренә һәм корткычларга каршы акылаганда бал кортларның зыян күрмәве дә зур роль уйнагандыр. Бу эш кичке якта. Кортларның эшчәү тукталгач кына технологик таләпләр нигезендә башкарылды быел. Үзенчәлекле аерым система белән, аерым технология белән эшли. Безнең районда умартачылар бит инде 12 рамлы Даданский обычный умарталар белән эшлиләр. Гомәрнең эшләү технологиясе гел икенче төрле. Шуңа умартачыларның да киләсе килгән иде, карышлары килгән иде. Бик поучительный семинар бара, әйбәтләп аңлата. Быелгы төсле бал 14нче елда менә соңгы тапкыр мондый әйбәт бал булды. Умартаның саны 2 генә тапкыр бараның, кирткәндә һәм чыгарганда, аның һәр вакыт саны үзгәреп тора. Хәзер монда каядыр бер 55 ләп булырга мөмкин. Можете үзегез санарга. Быел уңыш әйбәт булды. Умартаның саны да артты. Бер умартадан быел 40 килограмм стай бал алынды. Умартачыларның фикере бер. Бал кортлары өчен тотырыклы климат булдырылучы ояларга өстенлек бирү кирәк. Гомумән, умартачылар өчен семинар бик файдалы булды. Фикердә алыштылар, тәҗрибәдә уртаклаштылар. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.